Жаңалықтар шығарылышы үшін башлап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, қайырлы кеш. Гараж 500 тоқталышында павильон yok. Ул бирде урнаштырылачакмы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Өлкән яшьтәгеләргә эш табу авырмы? КамАЗ мәдәният сараенда үткән вакансиялар ярминкәсендә Ләйсән Ханова булып кайтты. Иртәгә Татар драма театрында яңа сезон ачыла. Тамашачыларны нинди премьера көтә? Гараж 500 тукталышында павильон юк дип зарлана шәһәрдәшләр Ишалы ТВ-ның кайнар элемтә телефонына. Җәен проблемалы кискен түгел иде дип пассажирлар. Хәзер трамвай көткәндә салкын, яңгырда ява. Гараж 500 тукталышында павильон булырмы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Гараж 500 тукталышы шәһәр читендә урнашкан, якын тирәдә җылы биналар да юк. Шуңа күрә шәһәрдәшләр көчле җилдән, яңгырдан, кардан саклана алмый. Пассажирларны утырту мәйданында бары тик тукталышның исеме һәм шүп савытлары гына. Территория ташландык түгел, шүп капчыкларын яңа алмаштырганнар. Хезмәт күрсәтүче автомобиль юллары предприятиесе ни өчен павильон урнаштырмый дип гаҗәпләнә шәһәрдәшләр. Монда обязательно кирәк, конечно. Бу бит трамвай остановкасы булгач, монда кешеләргә утырып торырга да бөтен уңайлыклар кирәк. Яңгыр яуса да түбәсе булырга тиеш. Обязательно булырга кирәк. Павильон кирәк инде. Яңгырда, карда кеше булай басып тора алмас инде урамда. Тукталыш сәнәгать зонасында урнашкан трамвайда күп кенә оешма хезмәткәрләре йөри. Көндә һава торышының уңай булуына өметләнәбез диялар. Монда бөтен тирә-яктагы ниләр менә базар, монда базар, бөтенесе дә шунда җыела. Оешмалар да бар. Бар монда күп оешмалар. Гараж 500 тукталышында павильон булачак. Бу хакта автомобиль юллары предприятиесендә хәбәр иттеләр. Павильонны трамвай шелтәрләрен капиталсезләндергәндә урнаштырачаклар. Әлегә төгәл вакыты билгеле түгел. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Алкоголь инспекциясы закон бузучыларны ачыклауны дәвам итте. Атнага беренче тапкыр сәүдә урыннарына рейдлар уздыра. Белгечләр белдерүенчә, җәмәгать тукталышларында урнашкан кибетләрдә сыра сату очраклары еш күзәтелә. Шундый кибетләрнең берсе Боз сарае тукталышында урнашкан. Тикшерү ачыклаганча, законсыз сыра сату өстенә эшмәкәр салым инспекциясенә дә исәптән төшкән. Такие нарушения были выявлены сотрудниками госалкогольинспекции. Материалы будут направлены как в госалкогольинспекцию для принятия решения по части 3 статьи 14-16. Мы обязательно передадим административный материал в налоговую инспекцию. И я надеюсь, что они также примут меры административного воздействия. Бүген КамАЗ мәдәният сараенда өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр өчен эш урыннары ярминкәсе үтте. Барлыгы 20 предприятие вакансияләр тәкъдим итте. Алар барысы да лаеклы ялдагы яки пенсиягә чыгару вакыты якынлашкан чалаларга адресланган иде. Урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Эш урыннары ярминкәсендә барлыгы 140 вакансия тәкъдим ителде. КамАЗ заводларына, электр транспорты предприятиесенә, белем бирү учреждениеларына һәм башка оешмаларга хезмәткәрләр кирәк. Без опыта работы можно кассиром, кухонным рабочим, поваром, кондитером. То есть у нас нет ограничения по возрасту. Единственное, если есть противопоказания по состоянию здоровья. Спрашивают, подходят, интересуются, но, к сожалению, очень часто хотят работать неофициально. В этом сложность на данный момент. То есть, чтобы не потерять надбавку к пенсии. Хезмәт хакы 15 мең сумнан алып 40 мең сумга кадәр. Тик күпләргә үзләре теләгән эшкә урнашырга сәламәтлек ныклы булмау комачаулык итә. Сез механик идем. Бүтән тәмин Польша. Бармы соң эшләр? Бу базар менә караңга җаным килде металл карыйм. Так-то бы хотел по связи, охрану. Ну, охранником уже, говорит, это года 68 лет. Охранником, говорит, не пойдет. Эш урыннары ярминкәсенә 140 шәһәрдәш килде. Аларның 17-се эш урынына юллама да алды. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда күңел җылысын бүләк итә акциясе бара. Ул шәһәрдә уза торган өлкән буын 10 көнлеге кысаларында оештырылган. Акция барышында ярдәмгә мохтаҗ булган өлкән буын вәкилләренә яңа шәһәр 1-02 адресы буенча урнашкан Нур яшьләр үзәгендә киемнәр кабул ителә. Шәһәрдәшләр киемнәрне пакетларда күңел җылысын бүләк итә дигән тамга белән алып килә ала. Аларны 21 октябрьгә кадәр кабул итәчәкләр. Шулай ук киемнәрне сәгать 9-дан кичке 5-кә кадәр тарих һәм туган якны өйрәнү музеена да тапшырып була.
Шолуда яшәүче хатын-кызлар түләүсез онколог-мамолог белгечләрендә бушлай профессиональ тикшерү уза алачак. Ял көне 7 октябрьдә 10-нан 4-кә хәтле Sunrise City сәүдә үзәгенә социаль акция була. Анда шәһәрдәшләр Татарстанның әйдә баручы онкологларыннан бушлай консультация уздыра. Шулай ук махсус җиһазландырылган кабинетларда УЗИ үтәргә мөмкин булачак. Чара сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан оештырыла. Һава торышы тапшыруының яңа алу баручылары билгеле. Алар Екатерина Мингалиева һәм Ирина Сахапова. Исегезгә төшерәм. Безнең редакциядә сентябрь ахырында алу баручыларга кастинг узды. Анда 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге дистәләгән шәһәрдәш катнашты. Арада инженерлар да, психологлар да, педагоглар, башкарма комитетта хезмәт куючылар да бар иде. Көндәшлек зур булды. Фикер алышлардан соң бер юлы 2 кешегә шанс бирергә дигән нәтиҗә чыгарылды. Яңа алу баручылар 15 октябрьдән эфирга чыгачак. Һава торышы тапшыру көн сайын Татарстан 24 һәм Пятница Челны каналларында күрсәтелә. Иртәгә 5 октябрь көне Чаллы Татар драма театрында яңа 29 сезонны ачу тантанасы узачак. Шулай ук узган театраль сезонга йомгак ясап, төрле номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнәчәк. Быелгы сезонны Зөлфәт Хәкимнең «Тәрәзәдә һаман ут яна» спектакле ачып җибәрә. Режиссеры Лилия Әхмәтова, рәссамы Иршат Азиханов, композиторы Риф Әхмәтов. 6 октябрьдә Чаллыда ишек алды спорт төрләре фестивале узачак. Медео стадионында армрестлинг, шашка һәм шахмат, гер күтәрү, дартс, скакалкада сикерү буенча ярышлар оештырыла. Шулай ук фестиваль кысаларында ГТО нормаларын тапшырырга мөмкин булачак. Гаилә эстафетасында да кызык ярышлар узачак. Командага үзең яшәгән комплекс буенча иҗтимагый җирле үзәре рәисендә язылырга була. Спорт чараларында 35 яшьтән өлкәнрәк шәһәрдәшләр катнаша ала. Хәзер рекламалы мәгълүмат, шәһәрдәшләр Ивановадан килгән ярминкәдән җылы юрганнар, кием, салым, йорт, җир кирәк яраклары сатып алырга өлгерә әле. Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан парковкада ярминкә бу атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдәшләр йокы күлмәкләрен, халатларны яратып ала ди сатучылар. Сарык һәм дөя йоныннан эшләнелгән юрганнар да популяр. Чөнки алар аеруча да җылы, бамбуктан ясалганнары да бар. Биредә үк урын җир кирәк яракларын да сайларга мөмкин. На нашей ярмарке представлен большой ассортимент товара. Комплекты из тканей поплина, сатина, бязи. Подушки у нас бамбуковые, детские, верблюжьи, овечьи, лебяжий пух, пух-перо, эвкалиптовое волокно, экофайбер. Бирдә спорт белән шөгыльләнер өчен өйдә, эштә уңайлы булган киемнәрнең киң ассортименты тәкъдим ителә. Тәҗрибәле сатучылар киңәш бирергә әзер. Все приобрела, все для дома нужное, все необходимое. И внучке, и дочери, и мужу, и себе. Доступные цены. Күңелгә ошаган товарны сатып алырга вакыт бар әле. Ярминкә 7 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Иваново текстиле павильоны Ярчаллы проспекты 37А адресы буенча урнашкан Мегастрой гипермаркеты янында эшли. Бу сезгә иштерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Артистлар күп, ләкин ул берәү. 1 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр Ярчаллыда Сарасадыкова концертлар залында Салават Фатхетдиновның 30-нчы сезон юбилей концертлары башлана кичке сәгать 7-дә.